Казан федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты күп милләтле дәүләт шартларында туган телләрне саклау һәм үстерү проблемалар һәм перспективалар дип аталган халыкара форум уздырды. Анда күп кенә Россия төбәкләреннән Төркия, Япония, Һиндстан, Казакстан, Азербайҗан, Үзбәкстан кебек чит илләр, Дагыстан, Башкортстан, Мордовия һәм башка республика вәкилләре катнашты. Безнең төшерү төркемендә әлеге вакыйганың шаһитлары булдылар. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Бу конференция Казан университетының 215 еллыгына багышлана. Форум 2014-2020 елларда Татарстан Республикасы дәүләт телләрен һәм Татарстан Республикасында башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасы чараларын гамәлгә ашыру өчен Татарстан Республикасының Мәгарифне үстерү институты дәүләт автоном белем бирү учреждениесе соравы буенча уздырыла. Быел 10-нчы тапкыр үткәрелә һәм барлык галимнәр, бездә бу конференция эшендә катнашкан галимнәр һәр көз сайын Казандагы әлеге конференцияны көтеп алалар. Татар телinin Rusya'da yaşap keliyor. Tugan til bulup halkka tagın bunun yaş bulunga üretiliyor. Hem mekteplerinin şartların uylav yadından bu konferanslarının menimçe bir de mühim urnu vardı bu yıl. И Казахстан, конечно, имеет особые связи, это исторические связи. Татарские муллы, татарская интеллигенция помогли казахам. Казахи ведь кочевой народ. Вот, открывали медресе, мектебы, обучали не только исламу, но и главное просвещению. Форумның максаты җәмгыятьтә телләр һәм мәдәниятләрне өйрәнүнең иҗтимагый әһәмиятен үстерү. Киләчәк буыннарда үз халкына һәм мәдәниятенә, шулай ук башка халыкларның телләренә, мәдәниятләренә хөрмәт тәрбияләү. Безнең максат укытучыларны галимнәргә якынрак итү иде. Чөнки бу инде бик дәрәҗәле конференция, хәзер вакытта халыкара конференцияга әйләнде ул. Шуңа күрә галимнәрнең һәм укытучылар бергәләп эшләү безнең өчен бик куанычлы. Мин инде аерым бер конференцияларга тукталып үтәм. Аның беренчесе Евразия гуманитар фәннәре контекстында татар тел белеме дип атала. Икенче конференция безнең шулай ук Хаков укулары дигән. Әлеге конференция шулай форум кысасында, ләкин аның максаты яшь галимнәрне, яшь филологларны, укытучыларны, мәктәп укучыларын берләштерү. Быел форум кысаларында 5 конференция уза. Аларның һәр кайсы һичшиксез инде ул тел, әдәбият, мәдәният проблемаларына багышлана. Һәм традиция буенча без быел да әлеге конференцияларның күп кенә секцияларында университетыбызда эшләгән, явылмаса университетыбызда белем алган, явылмаса күпмедер күләмдә безнең университет белән бәйле, эшчәнлеге бәйле булган галимнәр турында сөйләячәкбез. Быел безнең берничә тел белеме өлкәсендәге галимнең юбилее, ул Латиф Җәләй, Әнвәр Ахунҗанов, Риза Газизов, шулай ук әле менә безнең арабызда булган Фәрит Юсупович Юсуповның да быел юбилее булып үтте. Һәм менә иң кызыгы шунда, их хикмәте шунда ки, менә бүгенге шушы симпозиум кысаларында минем güzel ustazlarımны да хәтерли торган секциялар эшли. Шуларның берсе, иң атаклысы, ул Латиф Җәләй. Университет тормышына безне күнектереп, фәнгә алып кереп, һәм гомернең соңгы көндәренә хәтле безне белән элемтәләр булды. Икенче остазым ул Назия апа Бирханова. Аларны хәзер белән мин хезмәтләрне укып кадим да, аларның тирәнлеге ул вакытта да тирәнлегенә саклар ката. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, форум үзенең эшен дәвам итә. Иң сөендергәне анда яшьләрнең катнашуы. Минем темам татар телендә бер саны кулланылышы. Саннар инде ул шундый бик үзенчәлекле тема. Без бит саннарны санаганда гына кулланмыйбыз. Бер саныннан бик күп башка төрле сүзләр килеп чыга. Шуңа күрә ул санның фразеологизмнарда, мәкальләрдә кулланылышын тикшердем һәм әлеге конференцияда тәкъдим итәчәкмен. Гөлия, сез киләчәктә кем булырга хыялланасыз? Мин киләчәктә татар теле һәм инглиз теле укытучысы булырга укыйм, белем алам. Бу һөнәрне уңышлы башкара алырмын дип өметләнәм. Шунысы куанычлы, яшьләребез бик кызыклы, үзенчәлекле проблемалар күтәрәләр. Һәм миңа калса, безнең фәнебезнең киләчәге бар. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан.